Dünyada 1 milyardqa yakın jingil maşina var. Bu bik köp. Maşinalar әле уйлап табылмаган заманда кешеләр атлап, яисә йөгереп, җәяү генә йөри алган. Соңрак атка атланып йөрергә өйрәнгән. Менә авыр йөкләрне ерак араларга ничек күчерергә соң? Моның өчен кешеләр җиргә озын бүрәнәләр тезеп салганнар. Алар өстенә авыр йөк куйганнар. Бүрәнәләрне тәгәрәткәндә йөк тә кирәкле урынга күчерелгән. Аннары бүрәнәләрдән яссы түгәрәкләр кисеп караганнар. Беренче тәгәрмәчләр әнә шулай барлыкка килгән. Бүгенге көндә җир өстеннән йөри торган һәр транспортның тәгәрмәчләре, көпчәкләре бар. Мәсәлән, велосипедның көпчәкләре 2, машина, автобус, троллейбусныкы 4, трамвайның 8, метро поездының 16 көпчәге бар. 6 космонавтка космик карапка утырырга ярдәм ит. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 пси баласына машинага утырырга ярдәм ит. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 бакага кимәгә утырырга ярдәм ит. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Йөк машинасына 9 кирпеч сал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 шибигә поездга утырырга ярдәм ит. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.